Аларны тик бер максат изге теләк берләштерә. Кушилга авылының хатын-кызлары, әби апалары көн сайын маскировка шелтәре үрергә мәдәният йортына җыела. Август аенда гына оешкан төркем бүген 25нче шелтәрен төгәлли. Без көненә 2 тапкыр киләбез. Иртәнге 9дан алып 12нче яртыга һәм кич белән кичке 6дан алып шулай ук 9нчы яртыга хәтле эшлибез. Сетканы үреп бетергәч, без егетләребезгә сетка эченә күчтәнәчләр салабыз. Беренче чиратта инде җылы носкилар, перчаткалар, тәм-томнар, конфетлар анда. Берсе тосмаларны кисә, калганнары үрә, әзер булганнарын төреп капчыкларга тутырып та куялар. Күмәк көч белән никадәр солдатка ярдәм итеп, күпме гомерләрне саклап калганнар. Без бу сетне үрер өчен өйдәге эшләребезне калдырып киләбез. Үзебездән дә үземнән дә өлеш керсен дип, җиңүгә өлеш керсен дип, киткән балалар исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Шушы авылдан Рали апа Әхмәдуллина бар күңел җылысын кушып уйык башлар бәйли. Бәйләменең һәр күзе саен егетләрнең исәнлеген тели. Былтыр да ул фронтка 100дән артык пар уйык баш бәйләп узаткан. Без беләбез, Украинаның шәһәрләренә, авылларына шартлаткыч әйберләре төшеп, алар әйберсез, киемсез калалар. Бала чагалар ялангач, ачлар. Шуның өчен инде мин уйладым да, мигенә зур носкиларга ияртеп кичкенәләрне дә бәйләргә, һәм без инде аны 2 тапкыр җибәрдек. Түбән 5 егетләр СВОга киткән көннән алып беренчеләрдән булып ярдәм әзерли башлаган җирлекләрнең берсе. Иң мөһиме шунда алар бу гамәлне кемдер әйткәнгә түгел, ә күңел кушканга башкара. Түбән 5 авыл җирлегендә СВОда катнашучы егетләребезгә булышу йөзеннән төрле чаралар уздырыла. Түбән 5 һәм Кушилга авылында сетка үрәләр, Шыкмай, Кушилга авылларында, шулай ук Түбән 5 авыл мәктәбендә окоп укучылар окоп шәмнәре ясыйлар. Без хәзер хәрбиләргә бары тик шулай гына ярдәм итә алабыз. Берни дә кызганыч түгел ди Кушилгалылар. Гуманитар ярдәмне алган егетләрдән килгән рәхмәт сүзләре аларны тагын да рухландырып эшләтә. Хатларны инде мин баштан үзем язган идем, аннан соң инде безгә Түбән 5 мәктәбе укучылары хатлар китерде. Үзем язганда инде мин телефон номерымны да күрсәтә идем. Егетләрдән кире элемтә килсен безгә дип. Һәм шулай итеп безгә элемтә килде. Без шул хәтле шатландык апалар белән. Безнең сеть эләккән Шыкмай авылы малаена. Без менә ул хисне менә әйтеп бетергесез. Үз көндәлек эшләрендә җайлап, килеп, кичләрен волонтерлык эше белән шөгыльләнә алган авыл халкы соклануга һәм рәхмәткә лаек. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.